Комсомол бейік коммунистик түзіліш программасын болдырда актив күрәшші бұлырға, жәмғиятте өз орнын табарға тиеш. Оқуын, сәясетін, тұрмышын һәм тәрбиесін барыты коммунизм білән бәйләргә тиеш. Комсомол оқуда, ішті де актив бұлырға тиеш. Или біздің сәясетінде актив қатнашырға тиеш. Күн тәртибенә нигезләнеп, комсомол значокларын тапшырабыз. Батырханова Айзилә Айдар кызы. Құтлыйбыз сезне, сез хәзер шын комсомол. Моннан 100 ел элек тарихта зур вакыйга була. Беренче тапкыр Бөтен Россия эшче һәм крестьян яшьләре союзының курултайы уза. Курултай эшчәнлеге нәтиҗәсендә Россия комсомол яшьләр союзы барлыкка килә, ягъни РКСМ. 1924 елда Коммунистик яшьләр союзы ВЛКСМ исемен ала. 29 октябрь ВЛКСМга 100 ел, һәм без бу датаны читләтеп узмыйча, бүген тарихта тукталыш ясарбыз. Эй, комсомолка Батырханова, әйдәгез әйләндереп киләм. Комсомолка Батырханованың егетләр белән шаярып йөрергә вакыты юк. Чөнки ул калганнарга үрнәк. Менә булган инде заманалар. Барлык яшьләрне тәртиптә куркытып тотып торган нәрсә комсомол иде. Һәм менә шул комсомолдан кулу иң зур хурлыкларның берсе булган. Юлдышасыз бит кызлар, егетләр. Ул безнең иң бәхетле чорыбыз иде. Исәннәрмесез, Йолдыз апа, Исәнмесез. Дуслар, бүген бездә кунакта Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Абдулла Алиш исемендәге премия лауреаты, балалар шагыйрәсе Йолдыз апа Шәрәпова. Йолдыз апа, ни өчен бәхетле иде? Чөнки хәзерге яшьләр күзлегеннән карасак, комсомол уставында язылган кайбер нәрсәләр көлке булып тоела. Кешене ышаныч яшәтә. Комсомол безнең өчен ышаныч иде, өмет иде, мәхәббәт иде. Һәм менә без шуңа шын күңелдән ышана идек, һәм шушы ышануыбыз белән бәхетле идек. Без бүгенгә караганда киләсе көннең, иртәгесе көннең тагын да әйбәтрәк булуын телидер идек. Шуңа ышана идек һәм шуның өчен тырыша идек. Ә менә шәхсән сезнең өчен комсомол нинди мөмкинлекләр ачты? Комсомол мине гаиләле итте, беренчедән. Мин яшьлегенче хәбәрчесе Сорман районына командировкага бардым, яшь кыз. Анда үземнең язмышымны комсомол секретаре Сорман районының Серин Шараповны табып кайттым. Шуңа күрә мин комсомолга бик рәхмәтлемен. Әнә калганнар өчен, калганнардан. Калганнар өчен дә менә соңгы араларда инде үзегез беләсез 100 еллыгы комсомолның әйме. Һәм без журналистлар, мин шәһри Казанда эшлим бүгенге көндә, һәм безгә исемлек бирделәр. Менә шушы комсомоллар турында язырга диеп. Һәм мин Лаиш районы, Лаиштагы балалар йорты директоры Розалия Вәлиуллинага интервью алырга бардым. Аннан соң элекеге комсомол горком секретаре, шәһәр комсомол секретаре Җәмил Мөхәммәтовка интервью алырга бардым. Һәм алар икесе дә бер авыздан, бер тавыштан комсомол ул безгә тормыш мәктәбе иде диеп. Менә сез карагыз әле, теге бернинди арттырусыз әйтә алабыз. Бүгенгесе көндә бөтен җитәкче органнарда шушы комсомол мәктәбен үткән, шушы тәртипкә өйрәнгән һәм инде шушындый кешеләр эшли. Президенттан башлап завод директорына кадәр. Ә менә без кызганычка каршы үтмәдек комсомол мәктәбе. Бик кызганыч. Ә менә бездә өмет бармы соң? Хәзерге заман яшьләрендә ничек уйлыйсыз? Бик кызганыч. Миңа калса, менә нидә шушы опера балет театрында комсомолның 100 еллыгын зурлап үткәрделәр. Менә шун дөресен әйтәм, минем аннан кайтып китәсем килмәде. Чөнки ул менә шушының хәтле рух бирде, әйме. Теге үткәнгә. Анда менә хәзер аларның күбесенең чәчләре ак инде, үзләре таяклы име, ләкин менә яшьлек тәртип. Менә шушы комсомол ялкыны сүнмәгән аларда. Алар бөтен җырларны торып басып җырладылар име, шаккатып. Һәм мин шунда ниндидер өмет бар әле. Менә шушы абзыйлар, шушы апалар име, ул комсомолның әйбәт якларын гына сайлап алып, яшьләр өчен бер шундый оешма, бөтен союз шундый, бөтен Россия оешмасы оештырсалар, миңа калса аңа кирергә теләүчеләр аз булмас иде. Шуннан да комсомол куркыта торган әйбер булганмы? Юк, ничә куркытсын.
Барлык яшьләрне Ул тәртиптә бит тота ул торган. бит быдый түгел. Бик шәп җавап. Быдый түгел, ул бердә куркытмыйдыр. Ул бит җаваплылык тәрбияледер. Менә иң аның теге төп сыйфатларының берсе. Һәм шушы идея өчен күпме яшьләр курбан булдылар. Комсомол билетларын яклап, саклап, гомерләре бәрабәренә. Али кышевуйлар, Зина Портнова, менә беләсез име, сезнең өчен бик ерак инде алар. Алар безнең туганнарыбыз шикелле. Ул яшь гвардиячеләр име. Ул бит теге кемдер кушканга эшләнелмәгән. Ул менә шушы ялкынны яшьләр күңелендә кабыза алганнар. Ышаныч тудыра алганнар. Һәм ул бик зур әйбер, әйтәм ич, кешене ышаныч яшәтә. Әгәр син иртәгә көнгә ышанмыйсың икән, яшәп торасы да юк бер караганда, шулай бит. Иртәгә көннең әйбәт буласына ышаныч бирде ул безгә. Һәм мин менә бүгенге әни буларак та әйтәм, минем балаларым комсомол булмадылар, бик кызганыч. Ләкин без инде үзебездә булганны аларга бирергә тырыштык, күпмедер әйме шушы идеяны. Һәм менә бүгенге яшьләр булсыннар иде комсомол. Комсомол булмаса башка исем белән, ләкин аларны менә шулай берләштерә торган, җаваплылык уята торган бер оешма булсын иде. Йолдыз апа, менә сез әйттегез, безнең заманда яшьләр җырлап яшәде, җырлап эшләде, җырлады да җырлады дидегез, әйме? Менә мин бу чиракта сезнең белән килешеп бетмәсем, чөнки хәзерге заман яшьләре дә рәхәтләнеп җырлап эшли. Моның ачык мисалы безнең заман, наше время фестивале. Сәлем дуслар, бүген әрсезләр белән безнең заман наше время эшче яшьләр фестивалендә. Эшче яшьләр эшләгән вакытта бии микән, яисә биегән вакытта эшләми микән? Хәзер барысын да ачыкларбыз. Город Казань, сетевая компания. Үзегезнең чәчегезме? Юк, бу үземнең чәчем түгел. Үземнеке. Узган елны урын алган идегезме? Анда без беренче урын алдык. Быел яңадан уже гран-при артыннан Гран-при алырга дип өметләнеп килдек. сез ничәнче гасырдан килдегез? 21-нче гасырдан. Юкмы сезнең теге әллә кайчаннан килгән рицарлар дип торам. Тутып карасам буламы? Була. Бу кылыч белән сезне суячаклармы, әгәр дә сез бу фестивальдә җиңмәсәгез? Юк, сыймаслар. Нишли икән бу? Күрәле. Менә булай утыру өчен нәрсә эшләргә кирәк? Көн сайын зарядка иртән ясарга. Миңа бер-ике көнне күрсәтә аласызмы? Әйе. Музейда шушындай экскурсоводлар эшләр. Сез бит инде эшче яшьләр, сезнең ничек биргә вакытыгыз кала? Табабыз инде яраткан эш булгач. Кич белән эштән соң репетируем. Хореографический коллектив Государственного бюджетного учреждения «Безопасность дорожного движения». Менә мин алар өчен җавап менә алар җигәчәк менә карап тор. Бик энергичный бию. Менә хәлләрдән таеп бийләр инде. Төркемнәр биегәндә сәхнә уртында басып торып, түзеп булмый, сәхнәгә чыгасы килә. Сезнең күңелегездә гел биюче яши идеме? Ну, кичкенә чактан сәхнә минем күңелдә яшәгәндер. Бу чын микән? Име? Не очень. Тренироваться итсәм була микән булай торып? Нинди бию бийсез бүген? Ну, нинди биебез без. Сез каян килдегез? Нинди организация? Спирт промнан булабыз. Спиртпром? Әйе. Фестивальдә җиңмәсәгез нишләтәләр? Эштән калыр? Yok, кумыйлар. Наоборот, калдыралар эштә төнне буе эшләргә. Держановскийның эмблемасы, грубо говоря. Семенчикме? Тулпар. Кайда менә ни бар? Пульт белән управляется. Без ясадык. Әйе. Кибер үрдәк. Бу этләрдән тиз качадыр бу име? Әйдә, этләр ашый. Аны куеп куатырган таягы менә шу. Может, ул таяк булмаганга китмәгән. Менә әйттем иш. Фестивальдә беләсезме нәрсә юк икәнен сиздем. Көндәшлек хисе. Бу оешмалар гади тормышта да шундый достана мөнәсәбәттә дип уйлыйм. Зөлфия Хәсәнова, Сергей Малыгин, махсус яшьләр тукталышы өчен.
Татар кызы 2018 зирәклек һәм гүзәллек халыкара бәйгесе финалы 16 ноябрьгә билгеләнде. Җиңүче исемен без опера һәм балет театры сәхнәсендә ишетербез. Ә менә 2017 елгы татар кызы Гөлназ Гатина илһамлар сәхнәсенә бүген кемне чакырды икән? Тизрәк карап белик. Иҗатка булган мәхәббәт хәтта тормышны кардинал үзгәртеп куярга да мөмкин икән. Минем мәсәлән бу турда гомумән уйлаганым да булмады. Тик Илдар белән танышкач, җыр моңа шундый көчле мәхәббәт булуына чын-чынлап ышандым. Әлеге хыялына тугры калган моңлы Ульян егете белән сезне дә якыннанрак таныштырырмын. Бүген бездә кунакта Илдар Насыров. Сәлам, Илдар. Сәлам, сәлам. Үзем мен Ульян шәһәреннән булам. Яшь чагында әбиеңнең җырлавын бик ярата идем. Һәм әлбәттә җыр моңга да гашык үзем дә. Бу елны мин Казан мәдәният институтына кердем. Театраль факультет, кафедра артист эстрады. Салават Закиевич инде безнең остазыбыз. Халык мәхәббәтен яулап алыр өчен җырчы нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Беренчедән, тырышлык кирәк. Икенчедән, моңлы тавыш кирәк. Әгәр дә кеше моңга үрелә икән, то значит ул чын җырчы булырга мөмкин. Әгәр дә шылдыр-былдыр җырларны җырласаң, то җырчы була алмыйсың. Безнең халык ул җырчыларга бик бай. Син кемнең иҗатын үрнәк итеп куясың? Әлбәттә, мин яратам Татарстанның халык артистын, иҗатын Мингол Галиевның. Илдар, син күп кенә бәйге һәм фестивальләр лауреаты. Бәйгедә катнашканда иң катлаулысы нәрсә ул? Әлбәттә, конкурста иң авыр дулкынландыргыч хисләрне җиңү. Синең клипларыңның шундый кызыклы сюжеты, Илдар, һәм менә син аларны үзең уйлыйсыңмы? Озак уйлап тордым, шул клип турында әбиемне чакырырга булдым. Чөнки әлбәттә әбиләребезне сакларга кирәк. Әлбәттә инде әбием ул бердән-бер минем. Шуңа күрә анарга да хөрмәтен күрсәтеп, рәхмәтен күрсәтеп, һәм аның узган яшьлеген кире кайтарып, шушы клипта мин ачырга тырыштым. Мингол абый Галиевның укучысы да бит син. Менә анарда дәресләр алу ничегрәк ул? Мингол абый ул бик ачык кеше, ачык күңелле кеше. Һәм әлбәттә аның янына килгәч, аның киңәшләренә таянып, зур дәрәҗәгә ирешәсең инде. Аның кебекләр шундый кешеләр бик аз дөньяда. Илдар, сине киләчәктә яңа үрләр көтәсенә мин чын күңелдән ышанып, синең белән саубуллашам. Рәхмәт әңгәмәбез өчен. Чакыругыз өчен бик зур рәхмәт. Комсомол эшчәнлеге 1991 елның 27 сентябрендә туктатыла. Бу әлбәттә инде Советлар Союзы таркалу белән аңлатыла. Ә менә хәзерге заманда комсомолның нинди дә булса бер чагылышы бар микән? Әлбәттә бар. Ул студентларның хезмәт отрядлары һәм быел Татарстанда студентларның хезмәт отрядлары оешуга 55 ел. Сәлам, егет кызлар. Хәлләрегез ничек? Сез шундый күп бүген. Сез барыгыз да бер җирдә эшләдегезме, бер төркем булып оештыгызмы, әллә юкмы? Юк. Мин мәсәлән Татарстанның Тәтеш районында ут баганалары кордым. Ә мин Санкт-Петербург шәһәрендә проводник булып эшләдем. Ә мин Иркутскида хастаханәдә эшләдем. Ә мин Чиләбе районында маяк предприятиесендә ландшафт эшләре белән һәм бордюрлар куйдым.
Мин Түбан Кама шәһәренең балалар өчен җәйге лагерьдә вожатый булып эшләдем. Аңлашылды. Кызлар, егетләр, менә сез инде димәк сессия тәмамлануга тизрәк дип инде акча эшләргә киттегез. Шулай килеп чыга бит инде, әйме? Ләкин акча эшләү ул бер хәл, ә менә чын дөресен әйткәндә, менә шушы хезмәт отрядларында эшләү ул сезгә беренче чиратта нәрсә бирде? Иң беренче чиратта миңа хезмәт отрядлары яңа дуслар бирде. Чөнки без монда бик күп һәм безнең барыбызның да бер теләк белән киләбез без. Күбебез акча эшләр өчен генә түгел, дуслар өчен, уен көлке өчен килә. Эш вакытында сабыр булырга өйрәндем. Командада эшләргә өйрәндем. Чөнки мин командир булып бардым һәм үземдә булган барлык сыйфатларны яңарттым. Хезмәт отрядларында мин үземә бик зур тәҗрибә тупладым, анда эшләп. Үземә яхшы дуслар таптым, командада эшләргә өйрәндем, үземә җаваплылык алып. Менә мин киләчәктә укытучы булачакмын һәм хезмәт отрядларында эшләү миңа бик файдалы практика булды. Менә үзең өчен нәрсә ачтың син, мәсәлән, ул бит инде укытканда бер төрле, әйме, менә эшләп карагач, практикада бит инде бөтенләй кеше. Балалар белән ничек итеп сөйләшергә, алар белән үзен ничек торгызырга һәм дөрес түгел әйберләрне өйрәтергә үзем дә өйрәндем. Мин мәсәлән үземне эшемне яратырга, коллективта эшләргә һәм физик яктан түгел, психологик моральдан мин бик чынагып кайттым бу эш семестрдан. Икенче шәһәрләрдә, хастаханәләрдә эшләдем. Иркут шәһәре алардан аерылмый. Менә эшләү дәврендә менә шул кадәр менә прям үтерегечески кызык бер хәл булдымы? Минем очрак кына булды. Безнең поезд кузгалып киткәндә, поездның җитәкчесе поездда юклыгын белдек. Ул платформада калган. Ул безне икенче станцияда инде куып җитте. Ничек куып җитте? Чакыртты. Кызык хәлләр кызык булып калсын инде. Минем Татарстан студентлар хезмәт отрядларына рәхмәтемне белдерәсем килә. Кызлар, егетләр, киләчәктә, киләсе елларга дип әйтик инде, эшләргә планында бармы? Әлбәттә бар. Балалар белән эшләү бик авыр һәм мөһим эш. Ләкин ул битараф калдырмый. Ул бик кызык һәм күңелле. Шуңа күрә мин әлбәттә киләчәк елга тагын да эшләмен дип уйлыйм. Эш агачы һәр вакытта бик юмарт китерер җимеш дигән сүзләр белән без яшьләр тукталышын дәвам итәбез. Бездә сезгә җиткерәсе искиткеч яңалык бар. Шаян ТВ тәүлек әйләнәсе эшләргә телевизион лицензия алды. Шулай итеп, Татарстанда беренче балалар каналы Шаян ТВ 12 ноябрь көнне 12 сәгатьтә эшли башлаячак. Иң беренчеләрдән булып эфирда чыгачак тапшырулар белән Татарстанның дәрәҗәле укытучылары танышты. Инде үземнең анакларым белән утырып аны карыйм, әле мондай көннәрдә инде вакыт аз булу сәбәпле бик кетеп алып кына, инде киләчәктә минем уемча 24 сәгать дәврендә барганда һәрбер кеше үзенең вакытына карата балалары белән, анаклары белән бик матур итеп карап, телне саклап та калдыралар иде. Балалар өчен әзерләнгән креатив һәм аларга кызыклы булырлык тапшырулар әзерләнгән һәм балаларның менә бу тапшыруларда катнашуы һәм инде көне буе үзләренә кызыклы тапшыру табуы бу балалар өчен бик кирәкле әйбер һәм инде балаларга гына түгел, әти-әниләренә, әби байларга да бик кызыклы булыр дип шанып калабыз. Һәрбер күренештә, һәрбер тапшыруда үзенең максаты бар, үзенең эштәлеге бар. Күп кенә иҗат төркеме эшләгәннәр шушы программаларны һәм дә аларга тагын да уңыш телисем килә. Уңышлы булса иде эшләре. Син Үзгәрә. Аласың. Лилия Хайруллина, Нурминский һәм яшьләр тукталышы сине, дустым, үзгәрергә чакыра. Лилия, менә син үзең ни өчен үзгәрергә булдың? Гомумән әйтәсем килә, кеше инде туганнан бирле үзгәрә бара. Ниндидер теге читтән тыш йогынты тарафыннан, мәсәлән, тәрбия аркасындаймы,
Һәм мин дә шулай еллар буенча үзгәрдем, иҗатым да үзгәрде. Элегрәк инде башкачарак җырласам, әзрәк теге халыкчанрак стильдә дип әйтәм. Хәзерге вакытта менә үзем ничек хис итәм, ничек тоям, шундый җырлар башкарам, үз фикеремне җиткерәм дип әйтәсе килә. Үзеңә ышанырга кирәк һәм үз-үзеңне тыңлап эшләргә кирәк. Шул вакытта гына син чын иҗат итә алачаксың дигән фикергә килдем. Шуңа күрә хәзерге вакытта каршылыкларга очрасам да, барыбер үз иҗатымнан канәгать һәм миңа үз иҗатым ошый хәзерге вакытта. Минем уйлавымча, бу бик мөһим. Сиңа үзеңә ошый икән, димәк, башка сине ошатучы кешеләр дә табылачак дип уйлыйм. Алар бар, күп түгел, тик алар бар. Күп түгел, әмма бар. Ләкин менә сиңа күп очракта Instagram битеңнән дә карап барабыз. Тәнкыйть сүзе язучылар бик күп. Менә барыбер күңелдә булса да синең кайгырган вакытларың буладыр. Буламы андый вакытлар? Башта авыррак инде, хәзер күнектем. Кайда кирсәм дә нәрсә генә укымыйм үзем турында. Мин моңа нормаль карыйм, чөнки ни хәтле кеше бар, шул хәтле фикер бар. Моңа бары тик тыныч карарга кирәк. Бу безнең профессиянең бер өлеше. Менә шушы тәнкыйть дигән әйбер. Әмнә Нурминскида мин бер дә үзгәреш сизмим. Шулай үзебезнең шул барган юлдан барабыз, Аллага шөкер. Шулай үзебезгә наоборот кешеләр кушабыз дип әйтим, үзебезгә алабыз, әйдәгез безнең белән бергә яшьләр стиленә тартып, һәм җайлап шулай дип Аллага шөкер. Киттек алга. Әмма мин беләсең, башка фикер ишетергә теләгән идем. Мәсәлән, бәлки мин үзгәрдем, чөнки мин беренче тапкыр дип әйтергә кирәк, хатын-кыз башкаручы белән дуэт яздырырга булдым. Ну, беләсезме, дөресен әйткәндә, мин аны әле инде үзгәреш дип әйтмәсем, ул наоборот теге ул яхшы, то есть яңадыр нидер үзгәреш, нидер яңа җырлар дигәндәй. То есть андый проектлар әле Алла бирсә булачак. Егетләр белән дә булачак, кызлар белән дә булачак, Алла бирсә. Моңарчы дуэт башкарганың бар идеме? Моңарчы дуэтлар башкарган юк, менә Лилия минем беренче дуэтный җырчы дип әйтим, исполнитель. Һәм яңа ошады, андый проектлар Алла бирсә күп булыр дип ышан калабыз. Ярый. Үзгәреш дигәчтен инде бераз шәхси тормышка да кирип чыгыйк, Нурминский. Башланды. Өйләнергә исәп юкмы соң? Юк әле, пока минем беренче урында бу минем творческий жизнь дип әйтик русча. Беренче урында инде личная жизнь. У минем пока икенче планга калып тора. Булды җитте, син хәзер үзгәрә аласың. Әле язасаң бер хата, син үзгәрә аласың. Бу гомер юлында әллә нишләп карарсың. Соң булырга тиеш түгел, син үзгәрә аласың. Булды җитте, син хәзер үзгәрә аласың. Әле язасаң бер хата, син үзгәрә аласың. Бу гомер юлында әллә нишләп карарсың. Соң булырга тиеш түгел, син үзгәрә аласың. Лилия, без беләбез, син шулкадәр креатив. Кыз, әйеме, син һәр концертыңда бүләкләр тапшырасың тамашачыңа. Быел да андый сюрприз булачакмы? Сюрпризлар күп булачак бу концертта, бүләкләр дә булачак. Һәр нәрсәне әйтеп бетермим. Һәм яшьләргә сезнең теләкләрегез. Үзеңне үзгәртергә теләгән вакытта син иң элек нәрсәдән башларга тиеш икән? Иң беренче мин уйлавымча, ул кеше үзеннән башларга тиеш. Һәр кеше, то есть, инде мин үзгәргә телим дигән булса, анда кайдыр эзләп, менә минем булай тескилә, ул главное эштә теләк булсын, синең максат булсын, цель булсын дигәндәй, менә мин миемне шой яскилә, һәм инде тырышлык, теге кеше сүзенә карамыйча, эй, син булдырмыйсың дип, чөнки менә миңа да әйткән булдылар, анда, эй, син елсың янда рэп тегесе мансап, бүгенге көндә Аллага шөкер, татарча рэп, менә рэп буенча эшләп китәм инде, менә күтәрелеп килә Аллага шөкер, һәм шуңа карамастан теге нәрсә әйтергә телим. Үзгәргә телис икән, кеше сүзенә тыңлап, кеше анда нәрсә әйтерме икән инде, ошый икән, күңелдә бар икән, эшләргә тырышырга һәм шулай алга. Менә егет фикерен ишетәсем килә. Мин дә син нәрсә үзгәртер идең? Так, мин нәрсә үзгәртмәсем. Идеаль, ой. Рәхмәт, бу минем өчен инде бәлзем булды минем җаныма. Лилия, синең теләкләрең?
Бу инде тышкы кыяфәткә кагылмый. Минем уйлавымча, күп кешеләр үзләренә сәбәп табалар, нәрсәдер эшләгәндә. Минем фикерем, үзеңә ышанырга кирәк. Һәр нәрсә бары тик үзеңнән генә тора. Әгәр дә синең теләгең бар икән, теләк плюс тырышлык. Шул вакытта гына син үз максатларыңа ирешә аласың һәм үзең булып калырга кирәк. Чөнки кеше фикерен тыңлап кына эшләсәң, барыбер синең үзеңчә булмый һәм тиешлечә килеп чыкмаска мөмкин. Шуңа күрә үзеңә ышанып, үзеңне тыңлап, үзеңә тугры калып эшләргә кирәк. Шул вакытта гына барысы да менә булай булачак дип уйлыйм. Шәп. Зур рәхмәт фикерләрегез өчен. Безнең яшьләр тукталышы дәвам итә. Дуслар, бүгенгә ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Синең белән комсомоллар Айзилә һәм Ваня булдылар очрашканга кадәр. Сау бул. Ишеткәндә артымнан кабатлап